Айнур бик ипле, тыныч иде, бик тырыш егет иде. И никогда не задавайте вопрос, зачем и за что погиб ваш сын. Сәлман абый белән Сәкинә апа, чыннан да авылыбызда бик хөрмәтле гаилә, тырыш гаилә. Ике малай тәрбияләп үстерделәр. Айнур белән Илнур. Алар икесе дә безнең күз астында үсте. Чыннан да Айнур бик ипле, тыныч иде, бик тырыш егет иде. Артыгын сөйләшмәс, һәрвакыт ачык, һәрвакыт елмаеп тора. Гөлчәчәк белән гаилә корып, бүгенге көндә ике бала, бер кыз, бер ул бала үстерәләр иде. И никогда не задавайте вопрос, зачем и за что погиб ваш сын. Он выбрал этот путь, самый тяжелый путь. Он защищал нашу Родину. Айнур біздің еліміздің сақшысы болып, еліміздің геройы болып, районымыздың геройы болып, har vaqt bizning esda qolajak, u bizning tarixga kirib qolajak.